Аның белән хушлашырга җыелдык. Ватаныбыз чакыруы буенча ул илебезне сакларга китте. Без һәммәбез дә тыныч тормышта яшәсен өчен үзенең гомерен кызганмады. Хушлашу митингысын ачык дип игълан итәбез. Нуруллин Мәлик Абелкарам улы 1959 елның 4 гыйнварында Чирмешә муниципаль районының яшәүче поселогында дөньяга килә. 1966 елда яшәүче мәктәбендә укырга керә. 1976 елда 10 сыйныфны тәмамлагач, урта белем ала һәм Ярчаллыда политехник институтында инженерлыкта укый. 1977 елда Саратов шәһәренә армия сафларында хезмәт итә. Армиядан соң Чаллыда КАМАЗ заводында рәтеп ябыштыручы булып эшли. Мәлик Абелкарам улы 2023 елның 12 декабрендә Украинада махсус хәрби операция барышында хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Мәлик Абелкарам улы игелекле һәм ярдәмчел булган. Яшьтәшләре һәм авыл халкы арасында абруйлы булган. Өлкәннәргә гел хөрмәт күрсәткән. Сезне Чирмешә башкарма комитеты җитәкчесе Замалдинов Илнур Мисаевичка тапшырабыз. Хөрмәтле якташлар, бүген без Украинадан махсус хәрби отряд